Кичке 7-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Бүгінгі оқушы иртәгә хезмәт базарында лайыклы урын тапсын өчен аны ничек тәрбияләргә? Әлеге сорауга җавапны Халыкара мәгариф форумында эзләделәр. Прошли времена, когда мы один раз получали образование и потом дивиденды с него получали всю жизнь. Кызыклы фикерләрне Люцианат форумында тыңлап кайтты. Казан студентлары Красноярскига медальләр яуларга китте. Без ел сайын чемпионат мирларда катнашабыз, ләкин универсиада беренче. Универсиадага китер алдыннан Казанда узган әзерлек күнегүләрен Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Икмәк пешерүнең алтын кагыйдәләре. Балаларыбыз бик теләп әзерләнәләр, бик теләп катнашалар. Аларга бик ошый. WorldSkills ил күләм чемпионатына әзерлекне Алия Хайретдинова күреп кайтты. 1 март Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның туган көне. Бүген дә президент эштә һәр вакыттагыча тыгыз график көн яктырганчы ул инде үзенең эш урынында моны Instagramдагы Ирек мәйданыннан төшерелгән фотода раслый. Әлеге пост астына татарстанлылар һәм башка төбәкләрдә яшәүчеләр йөзләгән котлау урнаштырган, үзләренең иң матур теләкләрен юллыйлар. Социаль челтәрләрдә иртәдән үк видео котлау белән ролик та чыкты. Казан, Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт, Иннополь шәһәрләре, авылларда яшәүчеләр теләкләрен җиткерә. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, сезне ихлас күңелдән туган көнегез белән котлыйм. Желаем вам семейного благополучия. Пусть каждый день приносит только яркие эмоции и открытия. Гаилә учагызның җылысы бер кашанда сүнмәсен, сүрелмәсен. Оставайтесь всегда таким же жизнерадостным. Исәнлек, саулык, сәламәтлек, сезгә гаилә бәхете. Вы мой любимый блогер. Спасибо, что даете возможность талантливой молодежи проявить себя. Оставайтесь таким же спортивным и сильным. Бразды правления Татарстана в надежных руках. Желаю вам ярких эмоций и неугасающего вдохновения. Еще больше грандиозных проектов и больших целей. Телим сезгә куйган максатларга ирешү, дөнья яме сүрелмәсен. Свежих идей, инновационных проектов. Бодрого духа вам и чистой лыжни. Пусть в вашей жизни всегда находится время для любимого хобби. С днем рождения! Туган көнегез белән. Туган көнегез белән. Туган көнегез белән. С днем рождения! Безнең телеканал коллективы бүгенге ихлас күңел түреннән чыккан теләкләргә кушыла. Рөстәм Нургали улына озын гомер, янында ышанычлы, бердәм, нәтиҗәле команда булуын, максатчан планнарының чынга ашуын, тормыштагы уңай үзгәрешләрдән көч һәм куәт алуын телибез. Иртәгә Красноярскида универсиада башлана. Аның җәйгесен уздырган Казан өчен бу гади ярышлар гына түгел, Татарстан монда 25 спортчыдан торган состав тәкъдим итә. Фигурлы шу, хоккей, сноуборд кебек төрләр. Универсиадага китәр алдыннан үзебезнекеләрне Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Универсиада алдыннан ахыргы әзерлек күнегүләре ярышның үзендә катнашканга караганда да күпкә катлаулырак һәм дулкынландыргыч спортчылар. Бу аңлашыла монда барлык хаталарны күрә белергә һәм шунда ук төзәтергә дә кирәк. Кыскасы, кызларның әлеге чыгышларын универсиада алдыннан генераль репетиция дияргә мөмкин. Казанның спорт сарае 1 минутка да тынып тормый. Тренерлар соңгы төзәтмәләр кертә, спортчылар камилләшү өстендә эшләй. Әдилә Шәрәфиева Казан кызы бөтен балачагы бызда узган. Универсиадага беренче тапкыр баруы. Брас каушыбыз инде. Но опыт бар инде. Универсиада алдыннан дулкынлануын да җиңә белү шарт. Без схватларда йөрибез һәм без үзебез өчен җаваплы. Красноярскига алар ел көне очачак. Соңгы күнегүләрне карарга әти-әниләр дә йөри. 17 ел шушында бездә үткән. Бик рухланабыз. Бу команда бик истәлекле, билгеле. Фигурлы шоудан тыш чаңгу узышларында Христина Мацокина белән Егор Казариновка да өметләр баглыйлар. Хоккейда Әлмәтнең нефтяник клубы уенчысы Александр Сорокин ил җыелмасында чыгыш ясаячак. Туплы хоккейда Казанның Динамо командасы спортчысы Владислав Весел чакырылган. Моннан тыш сноубордта Милена Быкова, Валерий Коллегов, Владислав Хадариннан да медальләр көтәләр. Сүз уңайыннан Милена Быкова дөнья чемпионы, моннан тыш ул Кореядагы Олимпия уеннарында да катнашты. Погода отличная. Монда һава торышы яхшы, салкын түгел. Без барысына да әзер, җиңү яуларга тырышырбыз. Татарстаннан Красноярский уеннарында 25 спортчы катнаша, күпчелеге фигурлы шоучылар. Безнең спортчыларга инде тамашачыларда көч бирәләр, инде алар бөтен мөмкинлекләрен күрсәтеп, медальләр белән җиңүләп кайтыр дигән өметтә калам. Красноярскида иң беренчеләрдән булып туплы хоккейчылар ярышы ачылыш тантанасы 2 мартка билгеләнгән. 3000 якын спортчы 10 көн дәвамында 11 төрдә җиңүчеләрне ачыклый. Кышкы универсиада Россиядә беренче тапкыр уза. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда 60 эшмәкәр үзләренә карата кузгатылган җинаять эшен нигезсез дип саный. Бүген бизнес ришвәтчелеккә каршы иҗтимагый үзәгендә шул хакта сөйләштеләр. Хөкүмәт вәкилләре һәм бәйсез экспертлар эшмәкәрләрне эзәрлекләүгә бәйле эшләр турында фикер алыша. Тулырак Рания Абдрахманова. Екатерина Зявкинаға карата 2 җинаять эше ачылган. Аны вәкаләтләрен үз максатларында файдалануда гаеплиләр. Шикаят Зявкинаның хезмәттәшеннән. В 2017 году 2017 елның февралендә оешманың икенче учредителе белән каршылыклар килеп чыкты. Эшемне саклап калу нияте белән юридик затны алыштырдым. Шуның өчен мине хәзер җинаять эшләүдә гаеплиләр. Асия Сабирҗанова да үзенә карата ачылган эшне законсыз дип саный. Как будто бы я Янәсе мин үз оешмамнан үзем үк акча урлаганмын. Чынлыкта безнең оешманың бөтен милке тулысынча безнең акчага сатып алынган. Гаделлек эзләп эшмәкәрләр иҗтимагый үзәккә килә. Монда эшләр елдан-ел арта дип белгечләр. Гражданлык өлкәсеннән җинаять дәрәҗәсенә күчүче бәхәсләргә зур игътибар бирелә. Менә монда бу грань бик авыр. Кайсы вакытта гражданское правовой гына спор, кайсы вакытта ул преступлениегә әйләнә. Күп вакыт уйларга тиеш, менә ничек кеше шушы әйберләрне эшләгәндә нәрсә уйлаган икән ул. Аны белеп бетереп булмый бит кай вакытны. Димәк, законнарга үзгәреш кертү кирәк. Кайсы җинаять эшмәкәрлек тармагына карый, кайсысы башка өлкәгә. Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге укучы иртәгә хезмәт базарында лаеклы эш табармы? Моның өчен аны ничек укытырга? Мәгариф белгечләре Казанда шушы сорауга җавап эзли. Бездә Россия мәгарифе дигән халыкара форум ачылды. Анда белем бирү өлкәсендә алдынгы технологияләр тәкъдим ителә. Алар белән Люциан Фулин танышты. 4000 катнашучы, 150 спикер, 13 юнәлеш буенча фикер алышу мәйданчыгы. Әлеге форум иң беренче чиратта тәҗрибә алмашу урыны һәм Татарстан үз чиратында бирдә үзенең кызыклы проектларын тәкъдим итә. Без 5нче сыйныф укучылары татарча конвертлар төзү проекты белән шөгыльләнәбез. Химик укандиган тәҗрибә үткәрәбез хәзер. Төрле экспериментлар төшерәбез дә һәм шуларны үзебезнең YouTube каналыбызга салабыз. Форум кунакларын балалар каршы алды. Актаныш егет-кызлары үзенең иҗат эшләрендә төрле фәннәрне кылычлаган, әмма бер нәрсә уртак: барлык проектлар татар телендә. Без инде татар телен кайсы юнәлешләрдә кулланып була шуны күрсәтәбез. Ребенок получает возможность самостоятельного движения. Мәскәү белгечләре балалар бакчасы өчен яңа җиһазланыш тәкъдим итә. Сабый үзенә кызыклы шөгыль табып билгеле бер күнекмәләрен үстерә алачак диләр. Ягъни һөнәри юнәлеш нәни чактан ук бирелә. Нәкъ шушыны мәктәптә дәвам итәргә кирәк. Татарстан өчен аның әле полилингваль булуы да мөһим. Әмма бердәм дәүләт имтиханнарын оештыру тәртибе әлегә күп сораулар тудыра. Школьник тоже сориентировался быстро. Он нажимает на 2-3 предмета, которые сдает ЕГЭ, а остальным согласили на троечку. Кого мы выпускаем? Правильно ли делаем? Бүген мәгариф системасына үзгәреш кирәк әлбәттә, ләкин совет мәктәбе традицияләренә таянуда сорала. Прежний формат не срабатывает. Бүгенге яшьләр өчен элеккеге лекциялар форматы искерде, хәтта онлайн дәресләрнең дә файдасы булмаска мөмкин. Безнең бурыч алар белән заманча телдә аралашып, уңышка ирешүне тәэмин итү. Укытучылар белем бирүгә карашын да тамырдан үзгәртергә тиеш. Укучының уңышка ирешү ул хезмәт базарында лаеклы урын табу. Бүген ата-аналарның сорауы бер: моның өчен баланы ничек укытырга? Пока никто не может дать прогнозов. Эштәгән инде һөнәрияләренә ихтыяҗ буласын бүген әйтүе кыен. Шуның өчен киңәш бер: бала яхшы база белемен алырга тиеш. Тора-бара аңа кирәкле күнекмәләр өстәү катлаулы түгел. Татарстанның балалар бакчасыннан һөнәри юнәлеш бирә башлау тәҗрибәсе исә Россия күләмендә игътибарга лаек дип белгечләр. All Skills чемпионатына әзерлек барышында моңа тагын бер тапкыр инаналар. Люциан Фулин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Халыкара сервис калияте студентлары эшче һөнәрләр илкүләм чемпионатына әзерләнә. Уку йортының коридорларында хуш ис икмәк пешерәләр, тәм-томнар әзерлиләр. Майга кадәр барысын да камилләштерәсе. Эш барышын Алия Харидинова күреп кайтты. Галия Ганиева осетин бәлешләрен аеруча тырышып майлый. Алай эшләмәсә кибәләр. Элек Галияны камыр ризыклары белән әбисе сыйласа, хәзер үзе төрле тәм-том пешереп гаиләне табын янына җыя. Камыр белән начинка бер тигезлек булганда инде. Икмәк пешерү нәзакәтле эш, WorldSkills'ка әзерләнгәндә бигрәк тә. Осетин пирогларын ясау җиңел тыелса да, чын барлыкта ул алай түгел. Монда мәсәлән уклау, куллану катгый тыела. Табынга инде аларны менә катлап чыгаралар. Астагысы җирне, уртадагысы күкне, өстәгесе кояшны билгели. Икмәк пешерү компетенциясенә катнашучыларга 4 сәгать вакыт бирелә. Безнең база бик яхшы. Безнең
Урыннар яхшы әзерләнгән, бөтен әйберебез дә бар. Анастасия Фарагина WorldSkills'ның төбәк этабында җиңүче, әлегә ил күләм этапның биремнәре билгеләнмәгән, шуңа күрә кондитер эшенең бар нечкәлекләрен гомуми өйрәнәләр. Тут работа с шоколадом идет. Монда шоколад, карамель белән эш итәсең. Шул ягы бар, башка компетенцияләрдә алар юк, ләкин башка кыенлыклар килеп чыга. Илдә эшче кулларга кытлык зур юкса, Владимир Путин юлламасында бу мәсьәләне күтәрмәс иде. 2021 елга колледжлар, техникумнар саны бермә-бер артырга тиеш. Казан WorldSkills'ның ил күләм этабы катнашучыларын май азагында көтеп кала. Алия Хайрдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Советында ил күләм проектлар буенча җәмәгать тыңлаулары узды. 2024 елга кадәр илнең социаль-икътисади үсеш дәрәҗәсе 12 юнәлештә булачак. Бу мәгариф, мәдәният, фән, экология һәм башкалар. Бүгенге сөйләшү сәламәтлек саклау һәм демография турында иде. Демография өчен 6 елга 8 миллиард сум акча, гаиләләргә финанс ярдәме күрсәтү, балалар бакчаларында ясли төркемнәре ачу, спорт белән шөгыльләнү өчен шартлар булдыру. Сәламәтлек саклауга 5 миллиард 700 миллион сум тоту каралган. Бу гомер узынлыгын арттыру, замана чире, йөрәк, онкология авыруларын бетерү, бушлай тикшерүне мөмкинлеге. Впереди огромная работа. Все это возложено губернаторов, глав субъектов Российской Федерации, исполнительной власти. Ил күләм проектлар турында җәмәгать оешмалары белән бу беренче очрашу. Зал тулы. Республикада проектлар өчен икътисад министрлыгы җаваплы. Фактически это сегодня главный стратегический документ страны на ближайшие 6 лет. Ил күләм проектлар 12, алар барлык өлкәләргә кагыла. Владимир Путин үз юлламасында да тукталган иде. Прожиточный минимум – это мера связана. Моңа яшәү минимумы күләмен арттыруда, ипотека процентларын киметүдә, гомер озынлыгын 80ннән югарырак итүдә һәм тагын бик күп бурычлар керә. Ил күләм проектларга иҗтимагый оешмалар да үз тәкъдимнәрен кертә ала. Авылда балаларны арттыру һәм инде балаларның авылда калу сораулары бу бик мөһим сораулар. Чем больше будет детишек, тем меньше. Балалар саны күбрәк булган саен, салым азрак. Миңа шунысы шаты. Сәламәтлек саклау хастаханәләрдә дәвалау системасын яңа үргә күтәрү кирәк. Бу проектлар турында сөйләшү шундый форматта дәвам итәчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Алмашка көчле идарә итә белә торган тырыш яшьләр кирәк. Казанда кадрлар резервы яшьләр проектының яңа сезоны башланды. Быел ул 10-нчы тапкыр оештырыла. 1300 гариза алганнары тик финалга 140 кеше генә чыга. Бүген алар республиканың яшьләр эшләре министры Дамир Фаттахов белән очрашты. Хәзер әлеге егет-кызларны укыта башлыйлар. Үз проектларын булдырып, аны тормышка ашыру өчен эшкә тотыналар. Иң-иңнәре дәүләт оешмаларында тәҗрибә туплый. Тизлекме, сыйфатмы, кешенең гомерен саклап калганда нәрсә мөһимрәк? Бүген Питрәштә Татарстанның иң яхшы коткару командасын ачыкладылар. Алар 11 районнан килгән коткаручыларга шалтыратуларның 20% юл транспорт һәлакәтләренә туры килә икән. Күпчелек очракта тимер өеменә әйләнгән машинадан кешеләрне азат итү, ут капмасын өчен чаралар күрә белү кирәк. Отрезается 6 стоек. Санаулы секундлар эчендә булай да янчылып беткән машина тимер өеменә әйләнә. Командада 4 кеше, һәрберсенең үз бурычы. Кемдер автомобильне кисә, икенче берәүләр зыян күрүчегә ярдәм итә. Ярышка килүчеләр өчен бу соңгы сынау. Легенда буенча машина юлдагы каршылыкка килеп бәрелгән. Автомобильнең йөртүчесе һәм аның пассажиры зыян күргән. Һәр икесенең умыртка сөякләренә зыян килгән дигән куркыныч бар. Аларга ярдәм итер өчен МЧС хезмәткәрләренең вакытлары шикле. Чөнки кеше гомерен саклап калырга дигәндә һәр минут кадерле. Ярдәм күрсәтү өчен уртача 5-6 минут вакыт җитә. Ашыгыч ярдәм машинасы килгәнче коткаручылар зыян күрүчеләрне автомобильдән чыгарып өлгерергә тиеш. Әлмәт шәһәренең 65-нче номерлы янгын сөндерү бүлеге әлеге биремне җиңел үти. Тормышта мондый хәлләр белән еш очрашырга туры килә аларга. Максат бетендә барыбер беренче урында ни булуына карамастан җырып чыгарга, тап калмаска, бер-берегә карамыйча түгел эшләргә бетенә. Юл һәлакәтләре еш кына һава шартларына бәйле булса да, төп гаеп машина йөртүчеләрнең үзләрендә ди коткаручылар. Не соблюдать скоростной режим. Тизлекне сакламыйлар, күбесе руль артына эчкән килеш утыра. Үзләрендә, тирә-юньдәгеләрендә кызганмыйлар. Узган елда гына да Питрәш районында 725 юл һәлакәте булган, 95 кешенең гомере саклап калына. Әмма курбаннар да күп. Районда гына да 20 кешенең гомере өзелгән. Республика буенча бу сан тагын да зур. За 18 год Былтыр безнең хезмәткәрләр 4000 артык юл һәлакәте урынында эшләде. 3000-га якын кешенең гомере саклап калынды. Җиңүче дип Чаллы командасы табылды. Алар майда Идел буе федераль округы командалары арасында Татарстандан яклаячак. Питрәш районыннан Райла Вәлиуллина, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Әйтелмәгән васыятын укып, буыннар бәйләнеше турында уйланмаган, матурлык хикәясеннән соң матурлык төшенчәсенә карашы үзгәрмәгән татар укучысы бар микән? Бу әсәрләрнең авторы бөек татар язучысы Әмирхан Еникинең тууына 110 ел. Бүген аны Максим Горький һәм Федор Шаляпин музеенда искә алдылар. Соңгы вакытларда гына әзрәк кенә әллә мин чыннан да шундый язучымы дигән уй килә башлады. Бүген яшьләр аның иҗатын өйрәнә, чордашлары хатирәләрне яңарта, аның татар халкына хас тыйнаклыгын, сабырлыгын атыйлар. Ул һәр сүзне кат-кат уйлап, иләк аша үткәрә торган була. Ул чын мәгънәсендә үзе менә ювелирларча эшлидер инде. Аның бернинди кеше кулы тимәде аның әсәрләренә. Җәмгыятькә тәнкыйтьчел каравы аркасында Әмирхан Еникей беркадәр ялгызлыкта калды. Чарада Әмирхан Еникинең онугы да катнашты. Балачагы бабасы аның эш өстәле һәм китаплар арасында үтә. Мы всегда чувствуем и знаем, что ответственность за его наследие. Бабай юморны үз итә иде, төпле фикердә булды, тормышны яратты. Татар һәм башкорт уен кораллары арасында Әмирхан Еникей аеруча курайны үз итә. Шуңадыр әлеге уен коралына багышлап үз әсәрендә язган. Һәм аның туган көненә дә шушы курайны бүләк итәләр. Ул исә архивындагы иң кыйммәтле әйберләрнең берсенә әверелә. Музей фондында Әмирхан Еникинең шәхси архивындагы китап, фото һәм көндәлекләре саклана. 100дән артык экспонат бар. Шуларны бергә тупларга әдәби музей кирәк. КФУ мөгаллимнәре Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев теләктәшлеге белән шул мирасны барлау өчен башлаган. Аның әдәби музейын Казанда ул яшәгән, иҗат иткән, шәһәрдә булдыру мәслихәттер. Киләчәктә аның сайланма әсәрләрен бастырырга, хикәяләрен рус, инглиз теленә тәрҗемә итәргә җыеналар. Айсу Нигъмәҗанова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Балаларның теле кыңгырау, гел шыңгылды, ява мең сорау. Бүген безнең каналда КФУда укучы булачак тележурналистлар иде. Остазлары Илшат Аминов дәресне студиядә уздырга булган, эш урынындагы сабакны исә Руслан Хөснетдинов тыңлады. Может быть, из вас кто-то станет директором ТНВ со временем, тоже возможно. Чөнки ТНВ мөмкинлекләр мәйданы, 20 яшьтә тулмаган студент иң кыю хыялларын тормышка ашыра торган чагы. Телевидениедә эшләү өчен зур тырышлык, үҗәтлек кирәк, әмма иң башта күпчелек телевизорны студиядә алып бару дип кенә күз аллый. Здравствуйте, с вами новости Татарстана, с вами Кирилл Мукаев. Әзер тапшыруны студиядә тәкъдим иткәнче ул узак юл үтә. Әйтик, студентлар монтаж барышын карый. Выходит, что после визита Ильяса уничтожают все записи с видеокамер? Любые новости это секция. Монтажга килгәнче сюжет редакциядә ярала. Шуңа да студентлар аеруча новости белән хәбәрләр редакциясе эшчәнлеге белән кызыксынды. Яңалыклар ничек әзерләнә, текстлар ничек языла. Репортаж ясаганда төп игътибар нәрсәгә булырга тиеш. Обязательным условием у нас это анонсы и стендап. Монысы инде Иркин Шаян ТВ студиясе. Биредә балалар өчен тапшырулар яздырыла. Миңа Илшат Юнусович белән экскурсияны ошады. Ул бик кызыклы сөйләште. Үзләре телевидение җитәкчесе булса, алар эшне һичшиксез яңалыклардан башлар иде. Студиялар күбрәк кирәк, чөнки студиялар күп булган саен эшләү дә рәхәтрәк инде. Мин яңа программалар төзәйдем. Балалар бакчасы фәлән шундый программалар, җыр программаларын. Яңа күзләр белән карый торган, яңа идеялар белән килә торган кешеләр кирәк. Әлбәттә, балалар үзегез күрдегез, бик кызыклы, бик күркәм, үзләре бик тырышып укыйлар. Хәзерге вакытта Яңа гасыр телерадио компаниясендә 1000-гә якын кеше эшли. Алдынгы яшьләргә дә урын җитәрлек. Берничә елда нәкъ шушы егет һәм кызларның кайберләре безнең командага кушылырга тиеш. Руслан Хөснетдинов, Янат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Приглашаем в город Уфа на крупнейшие отраслевые события, международную выставку «Агрокомплекс» и агропромышленный форум. Новые технологии и оборудование от лидеров отрасли. Профессиональная деловая программа. 12-15 марта. ВДНХ «Экспо Уфа». Здравур! Скотине давай регулярно. Яйца, мясо, молоко будут постоянно. А это Сонаса, водяная. Ведьма, которая живет в озере. Верни нашу маму! Водяная. Сонаса. В кинотеатрах России с 14 марта. Новое ледовое шоу Ильи Авербуха 24 апреля. Татнефть-арена. Белкада туннар белән хушлашалар. Бары тик бер генә атна барлык мех эшләмәләргә 50%-ка кадәр ташлама. Белка, Татарстан җиде. Казан! Икенче
марттан 10 мартқа kadar 9 теңге 12 залында. Жамай бандысы келе. Просто покайфуем и все. Күтіп қаламыз сізні. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. 30 марта, 18:00. Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу-балет Тодес, звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте urazova.ru, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Ришат Тохлатуллин концертлары белән сезнең төбәктә 6 март Казан, 8 Түбән Новгород, 10 март Мәскәү, 14 Әгерҗе, 15 Ижау, 16 Сарапул, 17 Глазов, 18 март Можга. Яшикләве 6+. Концерты на ВК-3 Москве. 10 марта Сарапаш, 11 Оренбург, 27 Чистополь, 28 Осиново, 1 апреля Янаул, 2 Дюртюли, 3 Огидель, 4 Нефтекамск, 5 Оренга, Мариэль. Приглашаем вас на гала-концерт первого международного фестиваля-конкурса имени Альфия Авзаловой. 30 марта, 18:00, Москва. Концертный зал Измайлова. Hürmetli dostlar, men Danir Sabirov sizni o'zimning ur-yanga 7-chi konsert programmama chaqirib qolam. Kelingіз! Ышанычлы хож операторы Думырты хождан, хож һәм гомре кулай бәяләрдән. 8800-555-92-10. 8800-555-92-10. Исәнмесез, сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Майстерымны чынга ашырар. Данил сызык майстер.рф. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Ознакайда карлы 1 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Танышлы Бугада кар яучак 0 градус. Төньякта Минзәлә Әгерҗе Мензелевскида кар булу ихтимал, температура 0 градус. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара Балтачта сүрән көн көтелә, шулай ук карлы 4 градус ылгын. Болгар Чүпрәледә кар булу мөмкин, температура 3 градус. Үзәктә Чистая Нурла Токсубайда синоптиклар карлы көн вәгъдә итә 0 градус. Алда көннәрдә тагын да суыта. Агрозапчасть сәүдә йорты трактор, комбайн һәм авыл хуҗалыгы техникасы өчен запас частьләр тәкъдим итә. Әлеге оригиналь запчастьләр кулай бәядән җитештерүче заводтан кайтарыла. Агрозапчасть сәүдә йорты сезгә ныклы терәк булырга әзер. Ваш железный помощник трактор сломался и работа простаивает? Спешите к нам! Запчасти к тракторам, комбайнам и другой сельхозтехнике по выгодным ценам. В торговом доме «Агрозапчасть М». Телефон в Набережных Челнах 53 70 80. Башкалабыз Казанда кар яуып үтәчәк. 2 градустан 4 градуска кадәр салкын. Төньяктан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 735 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Магнит бураны булу ихтимал, сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Әлеге менә шулар, сезнең белән студиядә мин Альбин Шахапов идем. Ял көннәрегез күңелле һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз.